Тапшыруыбызның алдагы сәламе Тольятти шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен Татар Кынады авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Юсупова Рушания Әкрам кызы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны кызы Әлфия, кияве Рамил, оныгы Динара, тормыш иптәше Мансур Фуатович, апалары Хафизә, Халидә, Рауза, абылары Әхмәт, Мөнир, җиңәсе Фатыма, кайнанасы Әҗирә, кайнанасы Мәсум, килендәше Илмира, кодасы Шамил, кодагысы Наилә һәм барча туганнары да котлыйлар. Безнең якын кешебез 1969 елның 6 августында якты дөньяга Татар Кынады авылында аваз сала. Мәктәпне тәмамлап, аяк кием тегү фабрикасында хезмәт итә башлый. 1990 елның 7 февралендә Мансур Фуат улы Юсупов белән гаилә корып җибәрәләр. 2 елдан соң көтеп алынган уллары Әббәс дөньяга килә. Ә инде 1993 елның 28 маенда кызлары Әлфия дә тормышларын бизәп туа әле. 1999 елны алар гаилә белән Тольятти шәһәренә күчеп китәләр һәм бүгенгесе көнгә кадәр икесе дә алар АвтоВАЗ оешмасында намуслы хезмәт итеп матур яшәп киләләр. Ярларны үзебез сайлыйбыз дип хаклы килеш бар адәм баласы да ялгыша. Меңнәрне сайласаң да, үзеңнеке дигәнне югарыдан Тәңребез ирештерә. Менә инде 30 ел элек безгә дә күкләрдә никах укылган булган. Шушы көннән алып минем гомерем чәчкәдәй гүзәл, серле әкияттәй тылсымлы, ә иң мөһиме эчтәлекле, мәгънәле булды. Хатыным минем күпләргә үрнәккә куярлык. Гомердә тавыш күтәреп мөрәҗәгать итми. Киресенчә, гел ирне ир итеп санап, балаларына ягымлы әни була ала. Барысы өчен бүген туган көнендә аңа рәхмәт әйтәсем килә. И хатыным, бик күпләрне түздең дә, түзәсең дә. Яратамын сине көчле, син моны беләсең дә. Белсәң дә ул артык булмас сөюемне сөйләргә. Гафу ит рәнҗеткән булсам, яратканым диергә. Газиз әниебез, без әтиебезнең сүзләрен дәвам итеп сиңа шулай ук йокысыз төннәрең, борчуда үткәргән көннәрең өчен гафу үтенеп, рәхмәт әйтәсебез килә. Алда сине артык борчымаска тырышырбыз. Газиз әнкәй, сөрт күзеңнән яшьне, сиңа елмаюлар килешә. Карашыңда әйтерсең кояшның бар җылы нурлары күрешә. Кулың белән назлап сыйпап алып, таратасың булган сагышны. Я бер Алла, әниебезгә бирче озын гомер, көреш саулыкны. Кадерле сеңелебез, киленебез, Рушаниябез. Син бик якын һәм кадерле кешебезгә. Гомер буе яхшы сүздән башка синнән бүтән сүз ишетмәдек. Алла да сине безне улылагандай улыласын, хөрмәт күрсәтсен алда. Кайберәүләр килендәшне киленгә дошман диләр. Димәк, алар бу дөньяда безнең барын белмиләр. Без бик тату яшибез ул, күзләр генә тимәсен. Килендәшнең язмышына кайгы җиле тимәсен. Кирәк булса Мансурга ул шелтәсен дә бирәбез. Алтын хатын эләккәнен без анарга беләбез. Котлы булсын Рушаниябез матур туган көннәрең. Имин уссын, матур уссын алдагы гомерләрең. Кадерле Рушания Әкрамовна, Әнвәр Нургалиев башкаруындагы матур җыр белән сезнең бәйрәм иртәгезне күркәм ясарга өметләнәбез. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым.
күренми усада гомер дигән хәзинә үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем Яшәгәндә барда кирәк хәләл булсын тапканың җыр юллап сине котлаудан күркәм бүләк тапмадым туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен туган көнең белән кадерлем энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә